Внимание! Яңа шаңғы сезонының тәуге старты. Қышқы спорт түріне битараф болмағаннар яңа шәһәрнең урман буенда быел беренче тапкыр шаңғыга басты. Аларны 20 градус салкында куркытмаган, олысы кешесе бик теләп, шаңғыда шуды үзара көч сынашты. Яңа шаңғы сезоны башлануы белән зәйлеләрне район башлыгы да тәбрикләде. Я вам желаю хорошего сезона, насладиться снегом. Такого снега еще, наверное, ближайшие 10-15 лет в ноябре, в начале декабря не было. Вот поэтому Бог с нами. Воспользуемся моментом. С праздником вас, с началом открытия лыжного сезона. Бәйрәм белән! Тантаналы шартларда актив зәйлеләргә ГТО хәрби спорт комплексының алтын билгеләре тапшырылды. Алексеев Алексей Васильевич. Мәктәп укучыларыннан соң эстафета өлкәннәргә тапшырылды. Мондый узышлар инде күркәм традициягә әверелеп, халыкны һаман саен үзенә күбрәк җыя. Чарада шулай ук хәйрия лотереясы оештырылып, аннан кергән акчаларны хәрбиләргә юллау максаты куелды. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.